Без белгән Совет майданы автомобиль тукталкалары һәм мәшәкатьле шау-шуы менән алыс тарих битләрендә калды. Бүген Үзәк майдан ил күләмендә еңү символы дип танылган мемориалдарга тиң. Мөхәббәт архитектура комплексы уны горурлык өлгеһенә әйләндерде. Мин бүген дулкынланып килдем бу җиргә. Совет майданыннан Шаймуратов генерал китте сугышка, ат уйнатып китте. Ә бүген туган җиренә Башкортстанга кайтты. Куанам, күз яшьләрем тама. Һәйкәл легендар комдив Рәсәй герое Миңлегали Шаймуратов исемен йөртә. Әмма ул ил именлеге хакына янен аямаган батыр якташтарыбызның барыһының якты истәлегенә багышланган. Архитектура комплексы билдәле тарихи вакыйгаларны берләштерә. Төп монумент истәлегенә һалынган кавалерия атакаһының көсөргән эшләмәле Төньяк Амурдарыннан башлап 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһы һәм бүген дәүләт мөстәкыйльлеге өчен көрәшкән ватан һакчыларының үлемһез батырлыгын һынландыра. Һәм шуның менән күңелдең иң нескә кылдарын сиртә. Впечатление очень щемящее. Я благодарен и правительству Башкортостана, и всему нашему трудолюбивому народу за этот прекрасный памятник. Я думаю, он будет центром силы, центром притяжения всех уфимцев. Даже сама архитектура памятника, обратите внимание, полукругом, когда приходишь в центр, помещаешься как бы в исторический фокус и невольно себя спрашиваешь, а достоин ты памяти тех бойцов, которые погибли в те годы? Сможешь ли ты повторить их подвиг? Вот такие мысли ко мне приходят. Рәсәй герое генерал Шаймуратовтың тугандары батыр истәлегенә тап төшермәй. Бердәм төркемгә тупланып, татулыгын һәм тугрылыгын исбатлай. Бу күңелгә сыймаган шатлык. Барыбызга да җылып торабыз монда туганнар, ике туганнар. Бөтенебез өчен дә бик зур шатлык һәйкәл ачу. Горурланабыз без бабаебыз белән. Я думаю, что наши дети, наше подрастающее поколение будет гордиться своей родиной, будет гордиться Шаймуратовым, его подвигом и всех воинов, защитников Родины. И я горд, что я его потомок. Победа будет за нами. Үзенең данлыклы яу юлын 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһы 2 ел элек ошо майдандан башлап бөек еңүдә Берлинда байрам иткән. Ошо тарихи урынды мәңгеләштерергә 2020 елда республика башлыгы Ради Хабиров тәкъдим иткәйне. Хыялды боемга ашырырга, һәйкәлде шартына килтереп корырга тәүәл 1 ел талап ителгән. Проект авторлары Рәсәйнең халык архитекторы Салават Щербаков менән Башкортстанның атказанган архитекторы Константин Додгузов, эксперттар, тарихчылар, ташчылар, куючылар тырышлыгын айрым билдәләй. Самая главная задача – это сама тема. Это сама судьба и образ героя Шаймуратова. И, конечно, корни, его корни вот, подвига. И вся профессиональная работа, она шла вот на это, чтобы было величие подвига, чтобы была готовность пожертвовать собой. Но это все профессиональным языком. Вот архитектура, скульптура – это уже средство. А самое главное – это вот это содержание. Архитекторның үзен туктатып, кешеләр таланты һәм милләт тарихына тугрылыгы өчен рәхмәт белдерде. Тарихи көндәге очрашуды автограф һәм фотолар белән мәңгеләштерергә ашыкты. Шаймуратов һәм Шаймуратовчылар образын скульптурала һынландырган атаклы милләттәшебез Салават Щербаковка бұл хезмәте өчен аеруча рәхмәтлебез. Архитектура ансамблен асу тантанаһы тотыш республикага Башкортостандың төп каналдары аша тура эфирда тапшырылды. Республика итәкчелеге, кунактар, ватан тарихы һәм батыр якташтар хәтеренә тугры һәркем тулкынлану катыш горурлык тойгылары кисерә алды. Нам очень приятно, что на открытие памятника приехал Денис Владимирович Пушилин, с которым мы долгие годы вместе работаем, боремся с фашизмом. И вы знаете, нас уже давно связывает наша республику, Донбасс связывают очень теплые отношения. И что символично, вы знаете, что генерал Шаймуратов погиб, освобождая Донбасс. И это переплетение истории, это то, что нужно нашим
нашей молодежи, нашим ребятам, которые выполняют сейчас свой ратный долг. Поэтому, конечно, нас всех переполняют эмоции, самые-самые добрые, самые лучшие. Важным было что вот это единение между разными регионами Российской Федерации, в данном случае между Донбассом и Башкортостаном, установить вот через общую историю. А общая история говорит, что генерал Шаймуратов действительно, освобождая Донбасс, погиб, но башкирская дивизия кавалерийская пошла дальше и дошла до Берлина. И сейчас вновь история повторяется, снова плечом к плечу и жители Донбасса, и жители России, в том числе и военнослужащие башкирские, сейчас освобождают Донбасс и защищают большую родину Россию. Яңы төсәлгән майданда Шаймуратовсылар сафына алу тантанаһы үтте. Киләсәктә был сара матур йолага әйләнер дигән өмет бар. Совет майданы хәзер патриотик тәрбияне һүздә түгел, гамәлдә башкарган хәрәкәтләр өчен көтеп алынган урын. Без үзебезнең эшләребез, тергезелгән киемдәребез менән үрнәк күрһәтеп, һәр вакыт үзебезнең өлешебезне, үзебезнең хезмәтебезне, хәрәкәтебезне эшләп, үз мисалыбызда эшләйбез. Шуның өчен безнең арала атайлар да бар, уларның улдары да бар. Мин спорт менән шөгыльләнәм, барбаны пейсах менән шөгыльләнәм. Ул Байрас безнең менән җәй көне Башкорт атлы дивизияның тәүге һугыш булган урындарына Липец өлкәһенең Тербуно районындагы Азерке авылында булган хәрби тарихи фестивальгә барып катнашты. Башкортстан, һинең изге ерем, ата-бабам яккан тау усак, һин үткәнем минең, һин бүгенгем, киләсәгем балкып туасак. Республика көнендә күркәм һәйкәл асу тантанаһы батыр варисларының рухын ныгыта. Архитектура комплексының мөхәббәтлеге ил куәтен дәлилләй. Бүген дәүләтебез бердәмлеген какшатмас күз талап ителгәндә был айрылса мөһим. Хәтер, ант, горурлык һәм матурлык өлгеһе. Башкалабызның хәзер үз кызыл майданы бар һәм ул ил һөярлек рухы менән хугарылган. Нафиса Кинябаева, Вадим Зараев, Урал Шарипов, Сергей Шелепин, Зарема Хисматуллина, Хәбәрдар, Башкортстан.